Хайырлы көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Бүген апрельнең соңгы җомгасында тур эфирда сезнең белән мин Миңназым Сәфәров булырмын. Аның җырлап торган шигырьләренә язылган җырларны Салават Фатхетдиновтан башлап, үз эшчәнләре кадәр бик теләп башкара. Ул иҗат иткән балам балалмам дип аталган җыр исә яңа татар җыры бәйгесендә махсус бүләккә ия булды. Җырлап яшәүнең төбендә нәрсә ятканын без бүген аның үзе белән сөйләшербез. Рәсимә Әхмәтзәки кызы Гарифуллина 1957 елның 24 июнендә Татарстанның Болык бистәсе районындагы Болтай Шилсубина авылында туа. Урта мәктәпне тамамлаганнан соң 2 ел заводта эшли. Аннары Казан дәүләт университетының журналистика факультетын тамамлап, туган ягына эшкә кайта. Район газетасында эшли. Саратовтагы Идел буе иҗтимагый сәяси институтында белемен күтәрә һәм Кабат район газетасында эшли башлый. 2003 елдан башлап Болык бистәсе районы хакимиятенең хезмәт һәм халыкны эш белән тәэмин итү үзәген җитәкли. Шигъри җыентыклар авторы, Татарстан язучылар берлеге әгъзасы, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре. Хайырлы көн, Рәсимә ханым. Хайырлы көн. Ирактан кичә генә булып үткән иҗат кичәгездән соң тур эфирга килеп җитүегез өчен рәхмәт. Алдан рәхмәтләре булсын. Һәм ул иҗат кичәге сезгә алга табада иҗат дәртләнеп иҗат итәргә көч бирсен. Амин, рәхмәт. Безнең татарда 17 яшенә кадәр шигырь язмаган кеше, umuman кеше саналмый бугай инде, әйме? Язабыз. Бүген дә шулайдыр дип уйлыйм инде мин. Заманалар үзгәрде әлбәттә. Ләкин 17 яшеннән соң кеше тормыш баса башлаганнан соң яки анда авылына киткәннән соң кеше инде ул шигырьдән ераклаша, һәм кайберләре шигырьдә калганнар инде бик теге үләм бетәм, сагынам дип, авылым, бәгырем дип шигырьләр язып ята башлый шәһәрдә торып, әйме? Менә сез авылда калгансыз. Бик сирәкләрнең берсе инде бу, авылда калып иҗат итүче кешеләр безнең авылда калгансыз һәм авылны данлап, авылны зурлап, авылны сагынып шигырьләр язуыгызны дәвам иткәнсез. Моның төбендә нәрсә ята? Авылда ятып та шулай шигырь язып буламыни? Бердән авылда ятып булмый. Анда йөрергә кирәк. Чабырга кирәк, йөрергә кирәк, анда эшләргә кирәк. Анда халкыңа хезмәт итәргә кирәк. Шигырь ул синең авылдамы, син шәһәрдәме, юлдамы, син ул синнән сорамый. Ул Аллаһ Тәгаләдән бирелгән, ул үзе килә. Аның вакыты да юк, сәгате дә юк. Кайчан килә, шунда килә ул сиңа. Юлда булсаң да, җырлап утырсаң да, туктайлы дисең. Монда бит әле тагы икенче моң пайда булды дисең. Ул тагы килеп керә, дигәне бүлдереп булса да килеп керә яңасы. Димәк, эш беренче урында түгел, менә шушы башка килгән фикерләр яки шигъри моң. Әйе, шигырь килә моң белән. Мин һәр вакыт җырлап язам. Әкрен генә менә шулай мыр килеп йөрим. Әле кырказлары китеп бара бер көнне. Шулай карап торам. Эй, җанашларым, кемнәрнең сезгә күпшәләре күтәрелер икән инде, дим, безнең бит инде шулманга таба очалар инде. Шуларга карап шигырь яздым. Улар да булмады. Рузилә миңа хәбәр җибәргән телефоннан. Рәсимә, мин синең ул сүзләреңә көй яздым. Эшләп бетерүгә җибәрәм дип. Менә бит. Әйе. Иҗат шулай бара, әйме? Иҗат шулай бара, әйе. Район газетасында сыйфатлы журналистика белән шөгыльләнү авыр эш икәнлеген күпләр белә торганнардыр, әйме? Аның үзенең үзенчәлеге бар. Сез анда 25 ел буе эшләгәнсез шул район газетасында, әйме? Шулай. Түзгәнсез дип әйтергә кирәктер, әйме? 25 елдан соң икенче эшкә күчкәннән соң күчкәнгә күрә әйтәм инде мин түзгәнсез дип. Бу туеп китү булдымы, Рәсимә ханым? Ничек булды бу? Юк, бу түзгәнсез түгел. Мин бик яратып эшләдем. Гәрчә мин журналист буларга җыенмасам да, әткәй-әнкәйнең сүзен тыңлап, театр училищесына бармыйынча университетка укырга кердем, журналистика факультетына. Аннан инде журналистика факультеты әлбәттә редакциягә алып килде, кая алып барсын инде ул. Яратып халык белән очраштым мин, кешеләр турында яздым мин, усалда язадырым мин, судларда да күп йөрдем мин. Район газетасында булсагыз, район газетасында булсам да мин бер кешедән дә курыкмыйдым. Әйтәләр миңа җибәреп үтерәләр инде сине бер пишмакка очратып дип. Алла рәхмәт алай булмады. Чөнки халык килә. Ул бит бер барыр җире булмагач, менә җаның кая куярга белмәгәч, газизлектән килә. Әйе. Ничек кире барасың аны? Язам.
Мине Һәм алай язганны оешмадагы кешеләр дә аңлыйлар инде, йөрәктән чыгып язганны. Аңлый, редактор аңлый. Редакторлар акыллы булды. Алла рәхмәте, Харис абый эшләдек, Әшрәф Җанов белән, Ислам Ильясович белән эшләдек, узак еллар, бик узак еллар эшләдек. Аннары Раиф Газизович Газизов белән эшләдек. Соңгы вакытта инде менә безнең редактор Вазих булды. Ничек иттереп мин киттем редакциядән? Мин киттем укырга Саратовка социаль сәяси институтка. Аны бетереп кайтканнан соң әле мин янәдән эшләдем редакциядә. Миңа тәкъдим иттеләр инде халыкны эш белән тәэмин итү бүлеген җитәкләргә. Икенче диплом буенча эшләргә туры килде. Акладыгыз мин ансын дайым бар шул халык белән эшләү бит инде ансын. 15 ел, янәдән 15 ел эшләдем анда. Ул институтны бетергәннән соң да гомумән район журналистикасында эшләгәннән соң да кайберәүләр үсүп теге карьера рәвешендә Казанга күчү ягын карыйлар, шәһәргә күчү ягын карыйлар. Сезгә бит Чаллы якын инде анда, Чаллыга да чыгып китсәгез, Казанга чыгып китсәгез, анда уйлар кермәдеме башыгызга? Юк, кермәде. Хәзер килсәм дә әле үз Казаныгызда үзегез кайнагыз, үземнең балык бистәмнән дә, үземнең шулман буйларымнан да рәтле, ямьле, йөрәккә якын бер җирдә юк дип кайтам мин. Бик яратам. Үзебезнең яклар бик матур бит безнең. Ул шулман буйларына төшсәң инде. Анда акчарлаклар җырлаганны тыңласаң, үзеннән үзе шигырь языла бит. Шулай. Хәзер менә киресенчә шәһәр халкы авылдан урын эзли башлады, җаннатын эзли башлады. Авылга кайтып җыртлар сала башладык бит инде, Кеше адәм баласы барыбер ул җиргә ничек булса да бәйләнгән инде. Иртәме соңмы? Чөнки бәндә баласының кендек каны җиргә тама. Җир тарта. Туган җир бигрәк тә тарта. Менә мин кичә булдым бит инде Балтачта, иҗат кичәсендә җаннарым рәхәтләнеп, бөтен җөрәкләрем белән җал итеп килдем. Киләләр, котлыйлар, кочаклыйлар, теләкләрен әйтәләр. Бер-беребезне сагынып беткәнбез инде. Авылда яшәсәк тә бит инде гел күрешеп тормыйсың. Иң бәхет шушы менә, бәхет шушы. Үзеңнең халкыңның хөрмәте иң беренче бәхетнең иң олысы шул. Сезнең ничә күңелле шагыйрә буларак кына түгел, әле олы йөрәкле, куш йөрәкле хатын әни кеше буларак та беләләрдер кайберәүләр, бөтен кеше белмәсәләр дә. Сез үзегезнең балагыз шикле тәрбиягә алган баланы үзегезнең кызыгыз шикле тәрбияләп үстергәнсез. Тик торганнан гына сезнең районда әйтәләр икән, белүемчә, безгә әнә Рәсимәнең баласы шикле бала бирегез, нигә тәрбиягә дигәнме? Бар андый нәрсә, бар. Теге опека бүлегенә керәләр икән дә бала алырга теләүчеләр, сезгә ниндирәкне, кыз кирәкме, малай кирәкме дип сорагач, аңа җавап биреп тормыйлар. Рәсимәнеке шикелле, спортчы булсын, матур булсын, акыллы, тәртипле булсын. Шуннан да андый каян сайлап алдыгызмы, ничек булды соң ул? Сайлап, ул бала төшкә керде. Төшемә керә башлады, туганнан бирле, биләүдә яткан вакытыннан бирле үсте, гел чакырды. Мәктәпкә китте, иреме әйтәм Кыямәттингә. Бантикларын такты. Мәктәпкә китте бит инде сумкасын тотып. Шул бер бала инде ул, име? Бер бала ул, Эзлик, табыйк инде дим. Менә шуннан ары эзләргә керештек. Әле бит 3 малай бар анда Кыямәттиннең. Ул балалар безнең белән. Шуннан соң Кыямәттин бит йолдызлар белән кызыксына инде. Безгә җибәрә башладылар балаларның кайчан туган, данныйларын инде. Һәм Кыямәттин гороскопларын төзи, космограммаларын карый да, бусы безнеке түгел, бусы безнеке түгел. Шулай сайлыйсыз, име? Сайлый хәзер. Теге баланы табам мин ди. Шуннан Арианың документлары килгәннән соң, менә бу безнеке диде. Һәм без Түбән Камага чыгып китеп, Балкыштан барып Арианы табып алдык. Ул вакытта Ирина иде аның исеме. Кыямәттин миңа карап тора инде. Теге баламы, тегеме? Шул мин әйтәм, шул. Төшкә кергән. Төшкә кергән бала. Минем төшкә керә бит, Кыямәттингә керми, ул белми. Мин булай итеп, шулмы дип, әйеме әйтәм, шул бала. Шуннан без аның белән утырып сөйләштек тә, кызым, без сине алырга килдек, кайтырсың микән безнең белән дип, бик икеләнеп калды инде ул. Әле аның абыйсы бар бит, уйлармын диде. Шуннан без кайтып киткәч, ул көнне абыйсы белән сөйләшкән, мине балалар йортына җибәрәләр, документларын әзерләп бетерделәр. Балык бистәсеннән дә алырга килделәр. Кайсына бар икән? Балык бистәсенә бар дип киңәш биргән абыйсына. Менә шулай итеп без аны алып кайттык. Ул балаларның карап калганнарын күрсәгез, тәрәзәгә сыдыр, менә
Сырылганнар инде балалар, сырылганнар тәрәзәдән, улыраклар узата чыктылар капкага хәтле. Әйтә белеп бетереп булмый андагы ул вакыттагы йөрәкнең кайнаганнарын. Безнең татар бик катырак әйтә бу мәсьәләдә. Үксез бала асрасаң, авызың бурның қан булыр дибеме? Үпкәләгән, дөресрәк үкенгән вакытларыгыз булмадымы? Юк, кая үкенәсең инде, мин аны шунда яраттым. Без аны кыямәт көндә шулай, балалар да шунда яраттылар аны. Бала бит инде урысча гына сөйләшә, татарча белми. Алинар әйтә: Ариана, сиңа придется учиться по-татарски. Хочешь, не хочешь, ты будешь разговаривать, ты. Бер жылдан соң баласы урынына татарча сөйләшә. Жырлар өйрәнә башлады, сәләт лагерына җибәрдек, аннан бөтенләй үзләште, менә чын татар баласы булып кайтты ул. Гәрчә аның канында татар каны юк. Ләкин ул минеке. Аллаһ Тәгалә аны бүтән әнидән тудырган, әмма ул минеке, аның рухы, аның фикерләүләре, аның хәтта авыруларына хәтта минеке төсле. Бәхете булсын, сабыйның бәхете булсын. Хәзер аны үстерәбез инде. Анагыбыз 1 яшьтән арты, яғы бик яратабыз инде. Менә бит. Нәрсә диярә безнең халыкта тагын кайгысы күп көләр, кайгысы аз җырлар дип әйтәләр. Көләр, җырлар дип әйтәләр. Менә бу очракта сезнең җырлавыгыз, мин сезнең җырлаганыгызны беләм, үзегезнең җырларыгызны түгел, көйләр язганыгызны да беләм, ансамбльдә җырлаганыгызны да беләм. Тормышта ярдәм итәм менә бу җырлау. Әйттегез инде, җырлап язам дип ул яктан шигырьләр, ул яктан әйт. Тормышта гомумән. Ярдәм итә инде, җыр бит ул уйны да тарата, борчуны да тарата, фикер тупларга да булса җыр. Җырламыйча мин гомумән үземнең тормышымны күз алдына китерә алмыйм. Теге күп катлы йортта яшәгән вакытта мин җырлап йөрим икән. Астан подъезддан узалар, кешеләр узып бара. Кешеләр җырлаганмындыр, Рәсимә җырлый диләр. Сезнең менә бу әйткәнемчә, безнең ал хәбәрдә әйткәнебезчә, балам багалмам дигән, бәлки шу балагызга багышлангандыр ул, бәлки мине, Арианага җырыгыз махсус призга бүләккә лаек булды, бүләк алды, саллыгына бүләк алды. Менә шуннан Рәсимәнең бер җыры да фәлән меңгә төште. Менә ул инде җырларның бихисап ул җырлары, аның Салаваттан башлап бөтен кеше җырлый, Айдар Галимов та җырлый. Ул инде хәзер байып беткәндер дип әйтүчеләр дә бардыр, Мин малай бай түгеллегемне беләләр инде. Күңелебез генә бай икәнлеген, Күңелебез генә бай икәнне, чөнки җыр саткан юк, текст саткан юк, алай андый нәрсәгә барган юк. Ә менә бу юлы премияны алдык инде. 50 мең премия бирделәр. Җырчыннан да Арианага багышлап язылды. 18 яшы тулган вакытка яздым мин аны. Башта сүзләрен яздым, әкрен генә көйләп җырым бит инде. Аннан соң инде ансамбльдә җырлый башладык. Музыкасыз булмый бит инде. Үзем көйләп йөрим, әмма башта баянда әкрен генә, аннан соң ансамбльгә соңрак кына кертеп җибәрдем әле. Аулагы батылга да йөргән вакытта җырладым инде ул җырны. Мин җырлыйм, залда утыручы иратлар җырлыйлар. Теге егетләрнең солдатка алына башлаган вакытлары иде ул, үзләренең балаларын искә төшереп, бир әле миңа шул җырның текстын, бир әле, өйрәним әле, йөрәгемнең җанган чаклары бит дип килгән әтиләр дә булды янга шул вакытта. Амин, шулай булсын. Тормышыгызда шулай җыр шикелле барсын. Бәрәкәтле тормыш насыйп булсын. Рәхмәт. Җырларыгызның соңгысы булмасын, җырлап яшәгән насыйп булсын. Рәхмәт. Без әле бу тапшыруыбызның азагында сезнең сүзләргә язылган Айдар Галимов башкаруында язмышны берәү дә сайламый дигән җырында белән дә тәмамларбыз. Тамашачыларга бу дөньяда һәрберебезгә дә үзебездән соң җыр калдырып яшәргә язсай дигән теләктә бүгенгә сезнең белән сау булашам, исәнлектә күрешик.